Саламатсызбы. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан фәннәре академиясының стратегик тикшеренүләр институты өлкән гыйльми хезмәткәре, икътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлабаев. Саламатсызбы. Азамат Әфәмович, күптән түгел республика башлыгы Ради Хабиров еллык мөрәҗәгатенә һәм сыгыш яһаны һәм унда киләһе 3 елга үсеш стратегияның юнәлешләре билгеләнде. Нинди төп тезисләрдә әйтеп үтерһегез? Беренчедән, миңа охшаган ул әлбәттә яңа Евразия үдәк центры асу эшләре һәм дә икенчедән ул яңа үсеш икътисади зона, алга зонаның эшләре турында мәгълүмат әлбәттә һәм дә киләһе елларда яңа шундай үсеш икътисади зона асу турында яңалыклар миңа бик Охшаны димәк. Охшаны бик яхшы булды дип уйлыйм. Үткән елда баһалаганда ел ябайдардан булманы, шулай бит республика нинди югалтулар кисерде? Әлбәттә үткән ел авыррак булды. Күп бәләкәй эшкуарлар эшләрен яурга туры килде. Һәм дә сагыштырганда икенче регион төбәкләреннән сагыштырганда безнең югалтулар ухатлым күп булманы, чөнки безнең коммерция эшмар металл су килтерәм 2% гына кыскарды. Һәм дә ул безнең хөкүмәттән ярдәм кулы һудау хөдемтәһе булгандыр. Мин уйлыйм, чөнки антикризис пакет эшләр булдырылды. Кризиска каршы күп кенә саралар үткәрелде һәм дә һәр яктан да эшкуарларга ярдәм күрсәтелде. Нинди ярдәмдар гомумән хөкүмәт нинди ярдәм эзләнә, саралар, юлдар эзләнә? Ул әлбәттә беренчедән ул халым ягынан күп кенә эшкуарлар халымдан бушатылды берничә кварталга. Һәм дә кайберләр кире ябылып, яңадан насылды һәм эшләрен уңышлы башкара бүгенге көндә. Һәм шулай ук Ради Фәритовичтың сыгышынан алынган мәгълүмат инвестиция проектларын ялеп итү буенча Башкортстан 16-нчы орындан 9-нчы урынга күтәрелде. Төбәгесен бу нинди күрһәткес? Бу әлбәттә бик яхшы күрһәткес. Ул ошо бедән моноқаллар эшләгән, моноқалларда эшләгән үсеш территорияларын яхшы хөдемтәһе. Мин уйлыйм, ошо елларда күп кенә инвестициялар ялеп ителде республика шуга. Бу инвестицияларда республикага ялеп итүнең хөдемтәһе нимәле? Хөдемтәһе ул яңа эш урыннары, яңа сәнәгатьтән үсеше һәм дә республика бер баяуы инде халкының яшәү кимәле күтәрелүе. Алга зонаһы асылуга вакыт күп тә үтмәне, шулай да ниндидер хөдемтәләр турында һөйләп буламы? Әле алга зонанда проект эзләнү эшләре бара һәм дә булган ердә таратылган инвесторлар эшләрен башларга туры проектлар төзү һәм дә кайберләр яңа биналар төзү, цехтар төзү һәм дә уйлыйм беренче хөдемтәләр 22-22 елларда күрергә дип уйлыйм. Хөдемтәләр дигәндә бер тагыла шул ук эш урыннары, шулай бит? Әлбәттә, ул эш урыннары 2000 эш урыны планлаштырылган әзерләргә алга зонанда быел на 200 эш урыны булдырырга планлаштырыла һәм дә киләһе елда 2000-гә итәргә тиеш эш урыннары. Димәк, инвест проекттар, резидентларны ялеп итү, ул тәэсиратта халыктың яшәү рәвешенә ыңгайһындарга тиеш. Әлбәттә, яшәү кимәлен күтәрү халыктың. Бuna 2020 елда барыбер да дөресен әйтергә кирәк, күп кенә кешеләр эш урынын югалтты, шул эшкуарларда эшен туктатты. Бuna был проблеманы хәл итү өчен республика нинди адымдар яһана? Икътисад министрлыгы хәбәр итүенчә, 50 мең эшкуарларга ярдәм ителде һәм дә үдәгә беләгәт күп кенә эшсез калган кешеләр, улар хөкүмәттән ярдәм алды, социаль ярдәм алды. Был беренчедән республикала сынап та эшчеләрнең күплеге теркәлде, шулай бит. Димәк, икенче яктан ни өчен теркәлә? Чөнки уларга конкрет ярдәм саралары ла күрһәтелә. Әлбәттә. Был күрһәткечләрдә шуны аңлатырга мөмкин. Әлбәттә, шуны аңлатырга була. Республика тагыла аграр төбәк, бuna был яһәттән авыл хуҗалыгын үстерү буенча нинди юнәлештәр бар, кайларда дип сыгырга? Безнең авылның социаль икътисади үсеш программасы эшләп килә. Һәм дә ул программа буенча төрле субсидиялар бирелә авыл эшләренә. Беренче субсидия әлбәттә техника алу өчен, икенче субсидия ул кредитларны каплар өчен субсидия һәм дә агростартап дигән программа эшләп килә. Кемдер эш ясарга теләй, шул агростартап программаны кулланырга мөмкин. Һәм дә региональ проект, кооперация буенча региональ проект эшләп килә. Димәк, буларның барыһында файдаланырга, кулланырга мөмкин.
Федераль программаларда республикала куллану буенча неме әйтерһегез, шул ук социаль торышты, социаль хәлдә яхшырту буенча земский доктор бар, земский учитель федераль программаға бар. Республикала улар ничек кулланыла? Земский доктор программы биздә 2012 елдан уңышлы эшләп килә. Бүген көндә 2000 специалист, фельдшерлар, бүген табиблар авылдарда эшләйләр. Һәм дә менә быелгы елдан 19 елдан яңлышмаһам, бүген земский учитель программы эшләп килә. Һәм дә программа буенча 55 кеше менә ул былтыр эшкә Авылга кайткан, авыл мәктәпләренә кайткан. Әлбәттә, бу программалар кирәк, онтыгы бар, чөнки яшьләр өйгә авылларга кайта, һәм дә гаилә коралар, һәм дә белән тимәк белән авыллардан киләсәге бар. Бу программа буенча авылга кайтучы белгечләргә шул икътисади ярдәм күрһәтелә, шулай бит аксалата ярдәм күрһәтелә. 1 миллион, 2 миллион сум бирелә. Ул үзенең яшәү шартларын яхшыртуга тотына ала. Шул подъемный акция була инде. Матди яктан ярдәм инде күрһәтелә. Яшь белгечләргә матди яктан ярдәм күрһәтелгән яшь белгечләргә матди яктан ярдәм күрһәтелә. Буна шулай сыгышында Ради Хабиров Сибай Сара юл үткәргәсе турында, тимер юл турында ла әйтте. Бу тимер юлының әһәмияте турында нимә әйтергә? Ни өчен кирәк ул? Бұл юлдың әһәмияте беренчедән Хайбулар районында күп кенә месторождениелар бар. Подольский месторождение. Ул Россиядә индур месторождение бере тип санала, һәм дә аны эшкәртер өчен әлбәттә ташу сыгынактарын юл сыгымдарын каплар өчен әлбәттә анда тимер юл кирәк. Һәм дә бу бер генә месторождение түгел, анда 4 эре генә месторождение бар. Шуны эшкәртер өчен ошо юл төзелә. Тагын ничек файдаланырга була бу тимер юлын, ниндәй юнәлештә? Әлбәттә, ул Казахстаннан тыгыз бәйләнештә эшләү, чөнки анда Казахстан сигенә якын, һәм дә күп кенә транзит грузлар шул юлдан үтер. Шулай авыл хуҗалыгы предприятиеләре Урал ягында бик үсешкән һәм уларга ла хату мөмкинлеген булыр иде үзенең товарларын. Әлбәттә, белән авыл хуҗалыктарын шунда бөтә товарларын Оренбур, Казахстанга хатып хатырга була инде. Тимер юл ул һәр вакытта стратегик объект, шулай бит ул мөһим шундай зур максаттарга хезмәт итә. Дур перспективалар аса ул төбәккә юл төзелә. Ул Совет заманында планлаштырылган, әмма ләкин 90 елларда ул проект тукталды һәм дә яңадан менә быелдан яңадан аны эшләтергә уйлыйлар иде. Дөйм алганда Урал аръягын үстерү буенча яңа стратегик план раслансак дип әйтелде. Менә ниндәй төп үсеш нөктәләренә таянырга тиеш, ул гомумән ниндәй булырга тиеш? Мин уемса, беренчедән безнең Учалы Сибай калаһында монокала статусын биреп, шунда икътисади үсеш территориясы булдырырга кирәк. Чөнки әлбәттә анда проблемалар, социаль проблемалар бар, һәм дә бу ике кала ул ошо төбәк буен теге төбәк өчен локомотивтар була. Һәм дә икенчедән әлбәттә авыл хуҗалыгына ярдәм күрсәтү, чөнки иң перспективалы ул әлбәттә авыл хуҗалыгы ул төбәктә, һәм дә икенчедән ул рекреация. Рекреация шул ял зоналарда шул ук менә хәзер Бөрьәндә асык икътисади зона планлаштырылган төшегә шул дур ярдәм итер дип уйлыйм шул төбәктәрдә үстерүдә. Стратегик тикшеренүләр институты тагыла ниндидер айрым программалар караймы, нимәләр тәкъдим итә? Стратегик тикшеренүләр институты бүгенге көндә әүдем юл сервис үстерү программа өстендә үтем эшләй. Һәм дә тәкъдимнәр бүген хөкүмәткә ибәрә. Бу юл буе сервисы программаһы ул ниндәй мөмкинлек бирә? Туризмда үстерергә тагыла. Әлбәттә, бу фольклориат тарафыннан әзерләнгән проект, һәм дә шул фольклориат тиклем бүген һәйбәт кенә автосервислар булдырырга кирәк. Придорожный сервислар булдырырга кирәк. Һәм дә туризмга үсешкә безгә зур ярдәм итер дип уйлыйм. Тәүсиратта ул төбәктәргә, урындардагы халыкка ярдәм итәргә тиеш шулай бит. Әлбәттә, яңа эш урыннары һәм дә шулай ук зур инвесторлар да республикага килеп итә. Чөнки анда зур гына проектлар каралган. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан фәннәре академиясының стратегик тикшеренүләр институты өлкән гыйльми хезмәткәре, икътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлыбаев булды. Республика икътисадының төп үсеш нөктәләре турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.